Хәерле кич, мөхтәрәм телевизор караучылар. Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Илнур Якубов. Кичә, ягъни 24 сентябрьдә, мөселманнар Корбан гаетен бәйрәм итте. Тулырак район үзәгендәге Әтхәмбикә мәчетендә уздырылган күркәм чара турында. Корбан бәйрәме ислам дөньясында иң олы мөбарәк бәйрәмнәрнең берсе. Бу көн кылган гынахларыбызның ярлыкануы, Аллаһ кушмаган гамәлләрдән тыелу, үзеңә һәм әйләнә тирәдәгеләреңә, фәкыйрьләргә, ятимнәргә шатлык бүләк итү көне буларак кадерле. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна аътайнакал каусар фасалли лираббика ванхар. Инна шанияка хуал абтар. Раббың өчен намаз укы, курбан шал дип әйткән Аллаһ Тәала, Аллаһның әмрен үтәп, гаит намазлары үтәлде, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. 1436 елның хиҗри календарыбыз белән курбан гаите намазын укыдык, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Килделәр халыкларыбыз да, киләсе килгән кешеләр, балалар да, олылар да бергәләшеп намаз укыдык, гыйбадәтебезне үтәдек, бергәләшеп әле курбаннар шалдык. Аллаһ Тәала кабул итсен. Курбан инде ул Аллаһ Тәаләгә якын булу дигәнне аңлата. Ничек Аллаһка якын булабыз? Бирелгәнлек буйсыну дигәнне аңлата. Шул буйсынуыбыз кирәк бит инде безгә. Дөрес әйтеп, бер Аллаһка гына гыйбадәт кылып яшәү, адәм белән җинне мин үземә гыйбадәт кылыр өчен яраттым ди Аллаһ Тәала әйтә. Бу көнне инде без мохтаҗларга ит тарату бәйрәме дисәк тә була. Менә шул буйсынып, курбаннар шалып, шуның шалган курбаныбызның бер өлешен фәкыйр, мискин, мохтаҗларга таратабыз. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Бүтән мәчетләрдә дә курбаннар шалынып, шулай эшләнелә. Шалган курбаннарыбыз кабул булсын, кимчелек хаталарыбыздан Аллаһ Тәала арындырсын. Ил көннәребез тыныч булсын, иминлек булсын, дөньялар күгендә сугышлар булмасын, без сугышны теләмибез, кан кую булмасын. Әтхәмбикә мәчетендә бу көнне күркәм табын әзерләнде. Корбан итеннән пешерелгән пылаудан олысы кешесе авыз итте. Районыбыз хуҗалыкларында үстерелгән уңышны җыеп алу оешкан төстә бара. Шушы көннәрдә безнең иҗади төркем Волга авыл хуҗалыгында булып, басуларда барган эшләр белән танышты. 3-нче бригадада 106 гектарда кукуруз чәчелгән. Малларга кышкылыкка ныклы азык запасы әзерләнә. Яшел масса силоска салына. Техника көйле эшли. КАМАЗ водительләре Филюр Хаматханов, Васил Бадретдиновлар көненә 10-15 рейс ясый. Тир түгеп эшләүче игенчеләр өчен кояшлы, аяз көннең һәр минуты кадерле. Туңга сөрүдә Вил Нурисламов уңганлык күрсәтә. Алыштыргысыз механизатор диләр аның хакында. Быелгы елны 1500 сүрдем. Валлаhi bir самра безнең бригадада сөрәсе калды bir 200 гектар инде. 127 гектарлы bir басу калды да 60 гектарлы. Валлаhi bir сайсан сау булсак, таза булсак, шушы зәпендә bir 10 көн эчендә тамамлап чыгарбыз диясе килә инде. Техника күстемәсен подводить итмәй, бүгенге көнгә хәтлегәре ватуллар фәләннәр булмады. Гысыймга килгәндә гысыймнардан задержка юк, вакытында мойлар алыштырыла, сәгате килеп җитү белән гаручыга тоже задержка юк. Куәтле техника артыннан тигез буразналар сузылып кала. Туфракны җир итү кебек изге дә, җаваплы да эшне башкара игенче. Икенче бригаданың арпа басуында да эшнең иң кызган мәленә туры килдек. Уңышны җыеп алу Самат Рухылбаянов белән Хамид Кунафин кебек вакыт белән исәпләшмичә эшли торган егетләргә тапшырылган. ЗИЛ машинасында Рәмзил Габдрахманов сугылган ашлыкны амбарга ташый. Арпаның гектар көче уртача 51 центнер килә. Тиз көндә тамамлау дигән исәп белән эшли Волга уңганнары. Хуҗалыкның 1-нче бригадасында шөгендер 60 гектар җирне билей. Биредә дә эшләр рамлы бара. Раевка шикәр заводына һәр көнне 10-11 машина, ягъни 250 тонна шимал затыла. Үзәк машина технология станциясыннан килгән комбайнны Дамир Хөсәенов, СПС агрегатын Тәлгать Хаков хезмәтләндерә. Шөгендернең гектар куәте былтыргыдан азрак 300 центнер тәшкил итә.
Басу эшчәннәре көненә 2 мәртәбә кайнар аш белән тукландырыла. Тәүлек әйләнәсенә эш тукталмый. Табигать куйган сынауларны җиңеп, имтиханны уңышлы башкарып чыгу безнең бурыч, ди хуҗалыкның баш агрономы Илдус Саитов. Бөек Ватан сугышы ветераны, хөрмәтле ил агасы Мират Хәнәфи улы Лукманов 90 яшьлек юбилеен билгеләде. 17 яшьлек егет сугышның беренче көннәреннән үк фронтка алына. Каты бәрелешләрнең берсендә ул фашист пулесыннан тән җәрәхәте ала, зак итеп госпитальдә дәвалана. Сугыш бетеп, 1 ел үткәч кенә туган ягына әйләнеп кайта. Киндек каны тамган җиргә, сырыш башына бирегеп, 56 ел гомерен Мират абый намуслы хезмәткә багышлый. Гади колхозчыдан башлап, баш агроном, экономист вазифаларын башкара, һәр кайда үзен яхшы белгеч, оста оештыручы итеп таныта. Хаклы ялга чыккач та 9 ел сөт җыючы булып эшләй. Тормыш иптәше Фәүзия апа белән 60 елдан артык бәхетле гомер кичерәләр, 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Олы хөрмәт яулаган сугыш һәм хезмәт ветераны үзенең 90 яшен игътибар һәм ихтирамга күмелеп каршылады. Юбилярга Россия Федерациясы президенты Владимир Путинның котлауы, зак еллар сайлау кампаниясында салган хезмәте өчен Россия үзәк сайлау комиссиясының рәхмәт хаты тапшырылды. Алга авыл хуҗалыгы, Тузлыкуш авыл биләмәсе, район һәм авыл ветераннар советы оешмасы Мират абыйны гомер бәйрәме белән тәбрикләде. Шын йөрәгемнән туган сезгә. Шын йөрәгемнән парагыз сезнең озын гомер бирсен. Озын гомер бирсен. Бәхетләрегез белдерәмә тулы булсын. Тазалыкның кырыштайныклыгын теләймен. İşinizde, гаиләгездә, моңа кадәр күрмәгән, белмәгән югары үрләр яулагыз. Гаилә бәхете, балаларыгыздан игелек күрегез, уныкларыгызның куанычын һәм шатлыгын күреп, кадер-хөрмәттә яшәгез туган кайлар. Ил агасына укучылар да җылы сүзләрен, ихлас теләкләрен җиткерде. Җиңүчеләр калка һәйкәл булып баса батырлар, батырлар үлми 2 тапкыр, алар хәзер мәңге балкырлар. Сугыш уты җирдә кабынмасын, гөрләп үссен игеннәр, матур тормыш өчен көрәш барсын, ишәймәсен гарип ятимнәр. Балигъ булмаган балалар белән эшләү һәм аларның хокукларын яклау буенча комиссияның чираттагы утырышы үтте. Комиссия утырышына балаларын тәрбияләү буенча үз бурычларын тиешенчә үтәмәгән, эшкечелек белән мавыккан ата-аналар, тәртибенә үз-үзен тотышына карата ныклы игътибар таләп иткән үсмерләр чакырылган иде. Комиссия әгъзалары тарафыннан аларның һәр кайсы белән ачыктан-ачык сөйләшү үткәрелде, эшлекле киңәш тәкъдимнәр бирелде. Һәр елдагыча пенсия фондының мәктәп укучыларына, яшьләргә пенсия турында мәгълүмат һәм белем бирү кампаниясе старт алды. Пенсия алу системасы булачак пенсияларны билгеләү кагыйдәләре турында аңлату буенча беренче дәрес Калмашбаш орта мәктәбендә үтте. Допустим, вы окончили школу, пошли работать, или, допустим, во время каникул вы можете подрабатывать в колхозе своем. И вот работодатель, который вам предоставляет работу, должен потребовать у вас этот документ. СНИЛС называется сокращенно. Вот по этому лицевому счету вам будет начисляться пенсионный взнос. Вот вы заработали, допустим, 1000 рублей во время каникул, да, и с этой суммы у вас уже идут отчисления в пенсионный фонд. И вот так постепенно эти взносы и накапливаются. Күргәзмә материаллар ярдәмендә пенсия хокуклары, аларның ничек формалашуы, булачак пенсияның күләме нидән гыйбарәт булуы турында тулы мәгълүмат җиткерелде. Укучылар игътибарына китаплар тәкъдим ителде, сорау үтенечләренә җавап бирелде. Балалар бакчалары тәрбиячеләре үзләренең һөнәри бәйрәмен каршылый. Сабыйлар дөньясын ачу, үстерү, аларны чын кешеләр итеп тәрбияләү бурычы йөкләтелгән изге һөнәр ияләренә. Һәр көн иртән әти-әниләр йөрәк парәләрен балалар бакчасында калдырып, тыныч күңел белән эшкә китә. Монда сабыйларның хәстәрлек, кайгыртучанлык белән чолгап алынган иң күңелле мизгелләре үтә.
Миләүшә Альберт кызы Мансурова кебек яраткан эшеннән куаныч табып эшләгән тәрбиячене алар икенче әниләре итеп кабул итә. Худай миңа иң зур бүләкләрнең берсен тапшырды дип уйлыйм, чөнки мин 22 ел буена илнең киләчәген тәрбиялим. Минем тәрбиядә йөзләгән бала үсте һәм үсүен дәвам итә. Аларның һәрберсе минем җанымда, һәрберсе минем өчен кадерле, мин аларны бик нык итеп яратам. Мин тәрбияче булып эшләмим, мин тәрбияче булып яшим ди Миләүшә Альберт кызы. Шушы 6-нчы санлы балалар бакчасына минем эшләвемә быел 10 ел булып килә. Узган елны мин балаларны мәктәпкә озаттым. Быел инде минем авыр елым дисәм дә була, опытлы тәрбиячеләр мине аңларга тиеш. Быел мин яңа бәбәләр җыям, адаптация группасы минем быел. Әле көндәге эшебез безнең балаларны әтәсеннән, инәсеннән аерып, менә шушы детсад атмосферасына өйрәтү беренче бурычыбыз булып тора. Әти-әниләр белән көндә сөйләшәбез. Детсадка килгәнче инде алар балалары белән килеп күреп китәләр башта. Тышта прогулка вакытында килеп балалар белән уйнап, балалар белән танышалар, безнең белән танышалар. Шушындай әниләр кырларында булганда алар бөтенләй икенче бит инде. Шулай детсадка килгәндә алар уже икенче балаларны таныгачтан, балалар белән икенче уйнап китәләр. Кинәт кенә килеп кергән балалар коллективка икенчерәк инде. Бүгенге көндә безнең көндәлек эшебез балаларны килеп, балаларны тынычландырып, балаларны детсадка өйрәтү, төрле уеннар уйныйбыз. Бергә коллектив оештырырга тырышабыз. Төрле хәлләр була, авыр чакларда, җиңел чакларда була. Аллага шөкер дип әйтәм, күп бала, 20-дән артык бала өйрәттек. Инде коллектив тупланып бара дип әйтсәм дә була. 10 елдан артык Кояшкай балалар бакчасына бәйрәмгә килгән кебек килү, эшеңне яратып башкару нәтиҗәсе. Тыныч, бердәм коллективта эшләүе дә күңелле. Мин инде кадерле коллегаларымны якынлашып килгән тәрбиячеләр көне белән чын күңелдән котлыйсым килә. Аларга иң изге теләкләремне телисем килә. Һичкайчан авырмагыз, йөзегездән елмаю, күңелегездән ышаныч китмәсен. Уңышлар һәм тагын бер кат уңышлар сезгә бәйрәм белән. Ләйсән Малих кызы Юсупова да тәрбияче һөнәренең асылына төшенеп, аның бөтен нечкәлекләрен тоемлап, эшеннән куаныч табып эшләгән тәрбиячеләрнең берсе. 5-нче санлы балалар бакчасында 2010 елдан бирле тәрбияче булып эшлим. 2014 елда балаларны мәктәпкә әзерләдем. Яңадан да көзгә кечкенә нәниләр җыйдым. Ләйсән Малих кызы Виракция программасы белән эшли. Балалар бакчасына килгән һәр балада кызыксыну уяту максатыннан музыка, физкультура, рәсем төшерү, танып белү кебек занятиялар оештыра. Кызыклы уеннарда, бәйрәм кичәләрдә нәниләр шатланып катнаша. Бакчада алар иң күңелле, шатлыклы минутлар кичерә. Ата-аналар тәрбияченең иң беренче ярдәмчеләре. Нинди генә эш булса да ата-аналар ярдәмгә килә. Аларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Участокта алар белән бик күп зур эшләр башкардык. Коллектив тату, үзара ярдәмләшеп, аралашып эшлиләр, тәрбия эшләре буенча сорауларны бергәләп хәл итәләр. Гаиләсеннән дә, эшеннән дә уңган Ләйсән Малих кызы. Тормыш иптәше Рәфит газ-сервис оешмасында эшли. Уллары Рөстәм өйләнгән, төпчекләре Тамирлан 1-нче сыйныфка укырга барган. Барлык тәрбиячеләрне бәйрәм белән котласым килә. Аларга исәнлек, саулык, тазалык, гаилә бәхете телим. Яшьләр үзәге белгечләре, Яшь гвардия, Яшьләр советы активистлары экологик акция үткәрде. Бу урын райондашларыбызга яхшы таныш. Күпләре биредә ял иткәндер, гаиләсе, дуслары белән күңел ачкандыр. Әмма үзләре артыннан шүп-чарны тазартып, тәртип, чисталык калдырып китү турында оныталар шул. Табигатьнең матур урыны чын мәгънәсендә ял итү түгел, шүплеккә әверелгән. Өмәдә катнашучылар яңгырлы көн дип тормадылар, җиң сызганып, яшьләргә хас җитезлек, оптимизм белән эшкә тотындылар. Тирә-як шүп-чардан арынып, чистарып, сафланып калды. Күңелдә әрне уятырлык күренешләр очрамасын иде. Йөрәк тамырыбыз туган туфракка береккән. Гомеребез буена без аны матурларга,
Кадерен белергә, бәрәкәтен сакларга бурычлыбыз. Районыбызның спорт сөючеләре игътибарына түбәндәге мәгълүматларны җиткерәбез. 26 сентябрьдә иртәнге сагат 11-дә балалар үсмерләр спорт мәктәбе базасында район хакимияте призына велосипедта узышу буенча бәйге оештырыла. Чарада катнашучылар яшь буенча 5 төркемгә бүленеп, 15 километр арага старт алачак. 26 сентябрьдә районыбызның 85 еллыгына һәм өлкәннәр көненә багышлап өлкән яшьтәгеләр арасында ярышлар үткәрү күзаллана. Иртәнге сагат 10-да яхшы кәеф белән Олимпия физкультура сауыктыру комплексына рәхим итегез, мөхтәрәм апалар, абыйлар. 27 сентябрьдә барлык авыл биләмәләрендә һәм Олимпия физкультура сауыктыру комплексында милли кросс йөгеше оештырыла. Сәламәтлек бәйрәмендә 5-дән башлап 11 сыйныфка кадәр мәктәп укучылары 18 яшьтән 50 яшькә һәм аннан да өлкәнрәкләр катнаша ала. Тән сихәтлеге, күңел көрлеге бирүче ярыш бәйгеләрдән читтә калмагыз. 1 октябрьдә көндезге сагат 4-тә район мәдәният йортында өлкәннәр көненә багышланган тантаналы кичә үткәрелә. Бәйрәм бүләге итеп матур, үзенчәлекле концерт номерлары күрсәтеләчәк. Мөхтәрәм телевизор караучылар, үзегез катнашлыгында я булмаса әйләнә тирәгездәге булып үткән кызыклы хәл вакыйгалар турында сездән хәбәрләр көтеп калабыз. Яңалыклар чыгарылышы тагын да кызыклырак, мәгълүматкә бай булыр. Белешмәләр өчен телефон 3-15-67. Сезнең барчагызга уңышлы эшләр, имин юллар, яхшы хәбәрләр теләп хушлашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.